Хәерле көн, Хәлимә ханым. Әбиләр чуагы вакытында үзегезнең матур шигырьләрегезне безнең укучыларыбызга, тыңлаучыларыбызга ишеттерсәгез иде. Исәнмесез, дуслар. Мин сезгә минем бик яраткан шигыремне укыйсым килә. Нур Әхмәдиев, «Соңгы яфрак». Озак торды бу көз, күчмә кышлар киткәнгә дә күктән биш былтыр. Ак каенда сыңар яфрак туңа, калтырана, кемнәр җылытыр. Эшкә барган, кайткан чакта карыйм, күзәтеп йөрим. Кайчан өзелер? Кайчан өзелсә дә ул соңгы бит. Сизелми калмас, сизелер. Җилләр ачы торганда, күз алдымда өзелепләр төште бер көнне. Салкын суга соңгы яфрак төште. Тыныч торган дөньям селкенде. Ничә тапкыр соңгы яфраклар өзелеп төшкәндер, безгә сизелми. Яфраклар язын тагын чыгар. Соңгы өмет ике өзелми.